Хәерле көннәр, хөрмәтле дуслар. Бер вакыт бер ир миңа мөрәҗәгать иткән иде бит, өеннән чыгып киткәндә җыр язырга дип язган идек. Хәтерлисез бит. Менә шуннан соң миңа бик күп хатлар килделәр. 200 дән артык, 200 белән 300 арасында инде бик күп инде. Бөтенесе җыр үзенең язмышын язганда җыр язуын үтенгән. Ләкин, дуслар, анда бернинди дә мин бәхетле фәлән фәлән дигән бернинди дә хат булмады. Бик матур яшибез дигән дә юк, бөтенесе зарланып, эч серләрен ачканнар. Анда күп төрле-төрле тарихлар инде. Менә шуның 95-98 проценты, наверное, менә әлеге җырлаячак җыр шулар язмышына туры килә. Бик күп икән, оказывается. Безнең арабызда дип әйтикме, парлы ялгызлар. Шуңа күрә менә шундый җыр иҗат иттек. Айрат абый Шәйхетдинов сүзләре. Фикерләрегезне әйтерсез, язырсыз аннан соң. Парлы ялгызлар. Култыклашып йөри алар, елмаялар кешегә. Тик нигәдер өйгә кайткач, күңелләре күшегә. Сугышмыйлар, талаш та юк, кычкырмыйлар үзара. Тышта якты карашларның өйдә нуры югала. Бар парлылар, бар ялгызлар, бары бар үзе ялгыз. Бар түгелләр, парлашканнар, бик усал уйный язмыш. Бар парлылар, бар ялгызлар, бар бар үзе ялгыз. Бар түгелләр, парлашканнар, бик усал уйный язмыш. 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 Берсен берсе күрмәгәндәй йөриләр эндәшмичә. Кайчакларда айлар уза, үзара сөйләшмичә. Ә урамда карап торсаң, бик бәхетле пар сыман. Гаиләсе, мал мөлкәте, бөтенесе пар сыман. Бар парлылар, бар ялгызлар, бары бар үзе ялгыз. Бар түгелләр, парлашканнар, бик озак уйный язмыш. Бар парлылар, бар ялгызлар, бар бар үзе ялгыз. Бар түгелләр, парлашканнар, бик усал уйный язмыш. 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 Кемдер китә түзә алмыйча, күңел караңгысына, якты эзләп үз җанына, ышанып табасына. Кемдер кала көч таба алмый, тормыш ага бер көйгә, мең сәбәпләр эзләп таба, кайтып кермәскә өйгә. Бар парлылар, бар ялгызлар, бары бар үзе ялгыз. Бар түгелләр, парлашканнар, бик усал уйный язмыш. Бар парлылар, бар ялгызлар, бар бар үзе ялгыз. Бар түгелләр, парлашканнар, бик усал уйный язмыш.